TMTV. Сәлем, кызлар һәм малайлар. Эфирда шоу без тапшыруы һәм мин, Рената Тей, сезгә татар эстрадасының иң кайнар яңалыкларын әзерләдем. Димәк, башласак та була. Татар эстрадасы җырчылары акрынлап үз эшләре белән шөгыльләнә башлады. Шул рәтләргә безгә таныш җырлы гаилә дә өстәлде. Күптән түгел Булат Байрамов белән Ләйсән Гыймаева үз бизнесларын ачып җибәрде. Инстаграмдагы фотоларга караганда, җырчылар байрам лук толстовкаларын сата башлады. Без бу хакта Булатның үзе белән элемтәгә чыктык. Толстовкалар, свитшот, худилар, тегү идеясы инде уйнап кына башланган эш иде. Уйнап дип инде башта үзебезгә тектиреп карадык. Бик матур килеп чыкты, менә бер гаилә бер төрле киемнән киенгәндә, фотосессиялар ясаганда һәр вакыт матур һәм гомумән теге хәзер андый фотосессияларда мода китте бит, һәм family look дигән нәрсә бар. Бөтен гаилә бер төрле киемнән киенә һәм үзебезгә башка төрле тектиреп карага булдык та толстовкалар. Безнең аккаунтта ул иң беренче булып тора инде. Аклы һәм куе кызыл төстә бордовый менә шул толстовкалар. Аларны игътибар итсәгез, һәрберсенең бишебездә 5 төрле ул толстовкалар. Кемдәдер бер элемент бер төрле төстә, башкасында бер элемент бер төрле төстә. Тулаем караганда яхшы картина килеп чыга, матур. Булай инде җентекләп карасаң, толстовкалар бер-берсендә кабатланмый. Яңа концертлар сезоны башлана. Артистларыбыз Татарстанда узачак концертларга әзерләнгән арада Лилия Хайруллина бар җырчыны да үтеп, чит илдә барысында шаккаттырырга булган. Бу елны ул үзенең концертын 12 сентябрь көнне Төркиянең Анталия шәһәрендә тәкъдим итә. Концертны күрергә теләүчеләргә Казан-Анталия авиабилетларын гына алырга кирәк булачак. Лилиягә уңышлар теләп, концертыннан фото һәм видеолар көтеп калабыз. Айдар Абый Галимовның юбилей сезоны ачык дип игълан ителде. Бу елны җырчы 30 ел бергә дип аталган концертын тәкъдим итә. Концерт Баулы якларында старт алачак. Билетлар сатуда, Айдар Абый сезне сез яраткан җырлары белән сөендерергә әзер. Ленара Батталова гаиләсе белән ял итеп алырга булган. Шуңа алар бүгенге көндә Төркиядән фото-видеолар белән безне сөендереп тора. Ленарага яңа сезон алдыннан көч җыеп һәм илһамланып кайтуын теләп, эфирыбызны дәвам итәбез. Эльвира Юсупова TMTV Production белән берлектә Дөнья дип аталган җырга клип төшерде. Сез әлеге клипны Татмус ТВ каналында күрә аласыз. Хәзер тизерын бергәләп карап үтик. Dünya ol, şoba ol, to'xtab turmay. Ko'pmi gina yugursakda ortadan ketib bo'lmay. Dünya ol, şoba ol, to'xtab turmay. Ko'pmi gina yugursakda yozmishdan o'sib bo'lmay. Байбулат сезгә дип шәп репортажын әзерләде. Бу атнада кунакта TMTV каналының баш мөхәррире Алмаз Гыйльметдинов. Алар бергәләп чәчәк салынына юл тотты. Нәрсә булып беткәндер, хәзер белербез. Сәлам дуслар, яңа уку елы, яңа сезон, яңа чыгарылышлар һәм инде сезгә дә үзебезнең өр яңа кайнар сәламнәребезне әйтербез. Бу сезонда без инде йолдызлы кунакларыбыз белән берәр төрле һөнәр үзләштеребез. Инде бүгенге кунагыбыз ул да булса Татмус ТВ телеканалының баш мөхәррире Алмаз Гыйльметдинов. Алмаз, сәлам. Сәлам Байбулат. Алмаз Гыйльметдинов шәһәрдәге авыл малай төркеменә керә. Ни өчен дип сорыйсызмы? Чөнки үзе шәһәр ыгы-зыгысында яшәсә дә, күңеле һәр вакыт яңа Шашы авылында.
Студент чагында кайтырга акчасы булмыйча тукталышта ваза сатып утырган булса да, бүгенге көндә Татмус ТВ каналының баш мөхәррире. Ваза сихерле булган, күрәсең. Ничек кайфларың? Кайфлар әйбәт, әйдә, эшләп карыйк. Без синең белән бүген Polyflowers чәчәкләр салонына барабыз. Анда инде син флорист һөнәрен үзләштерерсең, чәчәкләрне җыерсың. Киттекме? Әйдә, киттек. Бүгенге кунагыбыз безнең флорист һөнәрен үзләштерер, чәчәкләрне сайлап, аларны бәйләп, сатып алучыларның кулларына да тапшырыр. Алмас, син әзерме? Әзер, әйе, белмим, җыеп карарбыз, ничек килеп чыга. Әйтәле, менә моңа хәтле синең чәчәкләрне җыйганың, шулай итеп матур итеп ясаганың, сатканың булдымы? Чәчәкләрне айтып җыеп саткан булмады әлбәттә, ләкин чәчәкләрне бүләк иткән бар. Мин бит инде өйләнгән кеше, шуңа күрә мин чәчәкләрне һәрвакыт, һәр даим бәйрәмнәрдә бәйрәм итеп торам хатыныма. Менә хәзер инде шушы һөнәрләрне алмаштырачакбыз. Кемдә булса керәчәк шушында үзенең сөйгән ярына, әнисенә чәчәк сайларга, син инде аңа матур чәчәк бәйләме җыеп бирерсең, яме? Ярый. Әйдә, нинди кирәк-яраклар бар монда? Ну, әлбәттә инде безгә кичкенә генә инструктаж оештырдылар менә шушы әйбер башланган алдыннан шулай бит инде әлбәттә иң беренче әйберләр ул кирәктер инде шулай бит чәчәкләр. Менә монда бик күп менә монда чәчәк бәйләме барысын да без алып тормабыз менә монда әзрәген алырбыз. Менә шулай бит. Матурларны сайлап. Әйе, матурларны сайлап. Әйдәгез, алайсам башлыйк, аннан соң инде кирәк-яракларны шунда эшләгән вакытта инде без сөйләп бетербез. Так, димәк инде әлбәттә матур чәчәкләрне сайлый башлыйбыз. Һәм инде менә мин әйттеләр, менә шушы чәчәкләрне җыйганда, аларны җыярга кирәк, менә шулай итеп, ничектер түгәрәкләр. Әйе, менә булай. Шулай бит. Менә булай. Так. Тамысы бик матур түгел бугай. Моторларын гына җыябыз. Шулай бит, бу чәчәк бәйләмнәрен бер кеше булса да сатып алырга да тиеш бит. Булай гына түгел. Кемдә булса бүләккә кабул итәргә тиеш. Әйдә, син менә җыятыр име? Без бераз гына аралашып алыйк. Яңа сезон башланып китте бит инде, яңа концертлар сезоны. Гомумән алганда, ничек бераз гына дулкынлану хиссе бармы шушы сезон башланган вакытта? Әлбәттә, чөнки бит инде без иҗат кешеләре өчен ул театр булсынмы, концерттар эшләүче җырчылар булсынмы, яисә телевидение, яисә радио өлкәсендә үзенең хезмәтен куйган кешеләр булса да, аларның барысы өчен дә шундый бер сезон дигән әйбер бар. Әлбәттә, сезон ул безнең сентябрь аенда башланып китә. Шушы сентябрь аенда, сентябрьгә кадәр инде без бөтенебез дә иҗат кешеләре әзерләнәбез шушы сезонга, без дә әзерләндек һәм инде яңа тапшырулар әзерлибез. Шулай ук инде ниндидер бер үзгәрешләр кертергә тырышабыз, шулай яңа йөзләр. Һәм инде барысы да яңа сезонга әзерләнә. Без булыкмы, артистлар булыкмы, һәм әлбәттә шушы әзерләнү вакытында син инде шулай ук шушы өлкәдә эшләгән кеше буларак беләсең, әлбәттә дулкынлану хисе әлбәттә ул бар. Менә әйт әле, хәзер бит инде яңа сезонда безнең бик күп теге юбилей концертлар көтелә. Менә мәсәлән, татар җыры юбилей булачак шулай 20 еллыгы. Аннан соң инде безнең язга таба TMTV премияларын тапшыру тантанасының да юбилей елы булачак. Менә хәзердән үк әзерлекләр барамы инде әлеге чараларга, әлеге тамашаларга? Әлбәттә инде менә мин сиңа шулай дип әйтә алам. Әйтик, менә безнең татар җыры бетә. Мәсәлән, татар җыры бетә дә һәм икенче көннән башлап инде без татар җырын әзерләнә башлыйбыз. TMTV премиясе төгәлләнә һәм икенче көннән башлап без шулай ук TMTV премиясен әзерләнә башлыйбыз. Әлбәттә, ул теге эш алып барыла. Хәзер инде без күбрәк татар җыры өстендә эшне алып барабыз, татар җырына әзерләнәбез, чөнки бу ел ул бик зур дата, 20 ел, шулай бит, һәм инде шундый зур, грандиоз чаралар, минемчә ул Татарстанда бердән-бер андый чара инде 20 еллап бара, һәм инде ул 20 еллап теге булай гына бармый, ул үзенең уңышы белән бара, кеше ярата, кеше белә, һәм инде шушы әйтик чарага кешеләрнең билетларны алдан алып куялар, һәм инде соңгы көннәрне хәтта билетлар да калмый. Менә син бит инде узып киткән TMTV премиясе тамашасының режиссеры булган идең, баш режиссеры. Быел шундыйрак сине һөнәр көтәме әле? Әйтмисеңме? Ну, нәрсә дип әйтергә кирәк. Әлбәттә, ул бик җаваплы эш. Шундый зур чараның режиссеры булу, шулай бит. Ләкин җаваплы эш булса да, ул бит инде шушы премияның уңышы миннән генә тормый, ул зур команда. Һәм инде шушы команда белән эшләү өчен дә кызык, рәхәт. Һәм инде янәдән миңа шундый тәкъдим ясасалар, мин шатланып ризалашыр идем. Шушы состав белән, шушы команда белән без матур TMTV премиясын ягыдан булдырсак.
мотор ТНТ премиясы булыр. Мында безнең инде мотор шәшәк бәйләме шулай булырга тора. Әйе. Менә шуның белән әлегә җитеп тораймы? Әйе, җитеп тора, минемчә бик мотор, шулай бит. Әллә нәрсә бик зур шундый шәшәк бәйләмәләр ясамабыз. Ясыйбыз хәзер менә без мондый мин әйткәннәр дип технический лента дип аталар, шулай бит. Аны әлбәттә менә шулай итеп без хәзер кисәбез. Менә бу җитәргә тиеш. Аны хәзердән үк мотор дип әйтергәме яки инде Юк, әле без монысын мотор дип бәйләмибез. Без монысын менә вот икәү Шулай бүләк. җиңел генә аерылаймы? Әлбәттә, әлбәттә. Бу бит ир белән хатын түгел, алар җиңел генә аерылалар. Субханалла. Әйе. Менә бу итеп алалар да, менә шулай итеп мотор итеп біз аны бәйләп куябыз. Кысыбрак итеп. Аннан соң инде кайбер сатып алучылар бар бит, алар менә шулай гына алырга ияләшкән, име, теге төрмичә генә. Аны без бүген төреп карыйбызмы? Так, әйдә терәп карыйбыз. Әлбәттә, мин теге алдан ук әйтеп куям, мин зур ленди профессионал флорист түгел. Миңа менә мәсәлә мотор гына күрсәтеп алдылар. Һәм инде мин шушы күрсәткән әйберне эшләргә тырышачакмын. Мотор гына күрсәтеп Әйе, алдылар, әлбәттә, төрер өчен кирәк бер инде мотор безнең. Аны сойлап алырга да кирәк әлеме менә? Әйе. Төрле төстәге. Менә минемчә бу бик Бу мотор. Шунда җылы алты төстә, име? Әйе, шыймасың. Шый миңа. Миңа? Шаса, әйдә. Мин алырга Айсан бу шәшәк белән без булайрак куеп торабыз да. Һәм инде менә әйтер без аны җәеп, кирәкле озынлыкта, иңлектә кисеп алабыз. Шуңа да бу бер уйлаганда инде менә шулай ук безнең өлкәгә бик якын һөнәр дип әйтәсем килә. Чөнки монда да иҗат ниндер уйлар, фантазияны кабызырга кирәк. Һәм инде төрле мотор шәшәк бәйләмнәрен ясарга кирәк. Үзеңчә дә төреп булаймы? Әлбәттә, минемчә фантазияны кабызып, монда төрле әйберләр эшләп бетереп булырга мөмкин. Ләкин әлбәттә аның һөнәрне белергә кирәк дип әйтәсем килә. Так, менә булай итеп без куябыз. Шәшәк бәйләмен куярга кирәк шулай бит. Менә булайрак итеп мотор итеп. Һәм инде менә монысын булай иттерсәк тә, шулай бит. Һәм монысын булай иттерәбез дә. Мотор килеп чыгамы, бик мотор килеп чыкмый шулай бит. Юк, мотор төреп. Монда теге русчасы яшәп белмәгәннәр татарларга 50% скидка дип әйтәләр бит әле. Монда да шәшәк төрә белмәүчеләргә 50% скидка шуңа күрә. Белмим. Аны сатып алучысы әйтеп тормый инде, карап тормый, төрә беләсең. Шәшәк бәйләмен кем алыр, мин белмим. Мин булсам мин алмас идем. И теге беләсеңме? Озын шарак буйлы, шундый теге чын ират, үзенең сөйгән ярына бәлки алыр. Бәлки менә без бит инде иратлар мәсәлән киләбез. Менә шушы әйтик шәшәк сата торган кибетләргә һәм инде без алабыз төрле шәшәкләр. Biz бит инде әллә нәрсә тикшереп торыйбыз, бик дөрес ясалганмы, дөрес ясалмаганмы дип без аны бит белмибез шулай бит. Но Яңадан дип бар. Монсы бала торган кебек кенә бу, димме? Кичкенә яшь бала торган. Ну, мин бит инде яшь бала белән хәзер эшли беләм, Ансы булып чыга, име? Әйе, ансы булып чыга. Шуңа күрә. Димәк, шәшәкне без менә булай куярбыз да. Әйе. Монысын булай куйсак, шаби. Монысын тагын булай без әйләндереп алсак, Әйе. минемчә бик мотор булыр. Менә Һәм бәйләп куясыңмы монда? Әлбәттә, һәм инде менә бу тирәсеннән без мотор лента дигән әйбер белән бәйләп куярбыз. Син инде нәрсә куятканны да беләсең, диме монда? Нинди төстәгесе белән? Менә мин беләсеңме, әйе, мишә куеп карыйлар иде гадәттә. Әйсә, монысы туры киләме? Кайсы мотор? Менә монысы мотор. Менә монысы. Менә монысын наватер мотор итеп бәйләп куярбыз. Әйдә. Ансын бәйли беләсеңме? Ансын өйрәттеләрме? Ну, нәрсә кем әйтмешли, аяк киемне бәйли беләбез, шулай бит. Шәхси опыттан чыгып, име? Әйе, менә булай мотор итеп бәйләп куйсак, нәрсә булыр, белмим. Бер нәрсә килеп чыгарга тиеш. Син беләсеңме? Мин булсам аларым, Мотор бәйли беләсеңме? Менә бит мотор. Мин мотор бәйләгәнгә бәя бирә беләм. Менә хәзер шушы гамәлемне кулланам мин әлегә эшемне. Менә дуслар, менә шундый бик мотор шәшәк бәйләме килеп чыкты. Алмаз Гыйлметдинов рецепты буенча. Алмаз ничек авыр булдымы, әйт әле? Шуннан да авыр, чөнки мин беренче тапкыр мондый шөгыль белән шөгыльләнәм. Шуннан да минемчә нормаль килеп чыккандыр, белмим.
бик авыр һәм инде кызыклы эшкә охшаган бу һөнәр. Бик иҗади һөнәр. Шуңа күрә без менә шушы бәйләмне җыйдык, инде сату өчен без инде хуҗаларына тапшырабыз, шулай бит. Poly Flowers чәчәкләр салоны, сез дә килегез, сез дә алыгыз. Менә шундый матур чәчәк бәйләмнәре җыеп бирәләр. Инде сезгә җыерлар профессиональ флористлар, шулаймы? Без монсында калдырабыз, монсы кирәк икән, рәхим шушы кибеткә килеп алыгыз. Әгәр дә инде шушы бәйләм бик ошаган икән, сез инде шәхсән Алмаз Гыйльметдиновка мөрәҗәгать итә аласыз. Шәхсән үзе җыеп бирер сезгә әлеге букетлар, әлеге чәчәк бәйләмнәрен. Менә шулай. Алмаз, менә сөйләп җибәр әле. Ничек гомумән кәефләрең, менә чәчәкне җыйдың, шуннан соң ниндирәк эмоцияларың? Әлбәттә, ниндидер бер иҗат белән шөгыльләнгән өчен кәефләр яхшыра. Һәм инде менә без бүген шундый матур һава торышы, матур паркта, матур аралашу, шуңа күрә кәеф яхшы. Менә без синең белән чәчәк салонында инде аралаша башлаган идек, сөйләшә башлаган идек. Хәзер дәвам итик. Менә гаиләң белән дә таныштыр әле. Белмәгән булсалар, белсеннәр, белгән булсалар инде, сөенсеннәр. Минем гаилә булуына сөенсеннәрме? Хатыным бар, балам бар. Хатыным исеме Эльвира, баланың исеме Сәфинә. Тормыш иптәшең кайсы өлкәдә эшли? Тормыш иптәшем шулай ук иҗат белән бәйле. Бәйрәмнәр оештыру өлкәсендә эш куйган иде, әлбәттә декретка кадәр. Декреттан соң бәлки ул үзен башка юнәлештә эзләп карар, әлегә билгесез. Барыбер ул эзләнүдә, теге декретта булса да булай тик кенә ятмый, инде матур яңа кызыклы шөгыльләр белән шөгыльләнә. Һәм үзенә кызыклы әйбер белән эшли инде. Сиңа бит менә бик күп кеше Lacoste дип эндәшәйме? Шушы кушаматның тарихын безгә сөйләп кит әле. Тарихы аның тоташа театр училищесына, театр училищесында укыган вакытта, әлбәттә бернинди дә теге оригинал түгел, инде базардан алынган Lacoste кроссовкасы бар иде миндә. Һәм инде моны шунда укыган егетләр күреп алып, Чаптер Lacoste дип эндәшә башладылар да инде. Һәм инде шулай китте. Аннан соң инде Instagram барлыкка килгәч 2012 елны мин нигәдер озак уйлап тормыйча Алмаз Lacoste дип язып куйдым, чөнки ул вакытта әле шундый төрле исемнәр белән язу популяр иде, фамилияларсыз гына. Һәм инде аннан соң инде мин шушы никнеймны үзгәртмичә калдырдым да, күп кешеләр мине Алмаз Lacoste дип белә. Бу кушаматка ничә ел булды инде хәзер? Якынча. 2007-ләрдән башлангандыр дип уйлыйм инде. 2005-тә без укырга кирдек, 12 ел узган инде. Еллар узган инде. Алмаз, менә хәзер беләсеңме, тукталып узабыз бер кичкенә генә рубрикада. Хәзер мин сиңа бер сорау бирәм. Имеш шушы сораулардан тыш тагын бер сорау бирәм әле. Ул сорау инде авыррак булыр. Ләкин бу сорауга җавапны син белсәң дә, син үзең җавап бирергә тиеш түгел. Без хәзер алабыз синең телефоныңны, дөресрәге син үзең кулыңа аласың. Сайлыйсың теге телефон номерлардан кайсы кеше бу сорауга җавап таба алыр микән? Һәм инде шул кешегә шалтыратабыз, шул кешегә син сорауны бирәсең, һәм мин аңардан җавап көтәбез. Яме? Ризалаштыңмы? Сорау мондыйрак яңгырый. Бу инде безнең география фәне буенча име? Җирнең су тышчасы ничек дип атала? Ягъни инде водная оболочка земли дип әйтәбез без аны. Син үзең беләсеңме бу сорауга җавапны әйт әле? Төгәл бәлки мин белмимдер, ләкин мин вариантым бар. Әйдә, телефоныңны алыйк. Кем кайсы, менә синең уйлавыңча кайсы кеше белә микән шушы сорауга җавапны? Әйт әле. Әйтик, әлбәттә минем География укытучысына шалтыратырга ярамый. География укытучысы минем бар, аңа шалтыратсак була. Ул аны белергә тиеш. География укытучысына шалтыратырга ярамыймы? Үзеңә кара, менә синең телефон номерларыңда кайсы кешене табабыз, шуңа тотабыз да шалтыратабыз. Минемчә, озак уйлап тормыйча Айваз Садыровка шалтыратып була, чөнки Айваз китаплар укырга ярата, бәлки география китаплары да кулына ләкин бардыр. Шалтыратабыз. Айваз Садыровка. Алма бакчасында
ятканда бәлки география китабын укып яткандыр. Так, Айваз Садыров. Алло. Айваз, хәерле көн. Ау, хәерле көн. Мин хәзер син громкий связьдан сөйләшәсең, име? Ие. Мине шоу-биз тапшырып төшерә. Ага. Вот, һәм инде аларда бер кызыклы яңа рубрика уйлап тапкан да бай булат. Үзеңнең телефоныңнан берәр кешегә шалтыратасың да, һәм инде сорау бирәсең. Ул кеше шушы сорауга җавап бирә алса, димәк, син һәм мин молодец булабыз дигән. Ага, аңлашылды. Әйе. Сорау мондый, бай булат. Җирнең су тышчасы ничек дип атала? Гидросфера. Инде авыр түгел идем, яны белгән идем. Рәхмәт. Без синең белән молодец, Айваз. Да, конечно. Да, сау ol. Пока-пока. Син икесен бергә кушып әйттеңме? География укытучысы белән Айваз Садыров бер үк кешеме ул? Юкмы, әйт әле. Юк, география укытучысы ул кеше түгел. География укытучысы ул Яңа Шашы, данлыклы Яңа Шашы мәктәбендә хезмәт куя. Менә хәзер дөресен әйтәр, үзең дә беләйдеңме гидросфера икәнлеген? Бәтәме бит инде әйттем, аны загулап торасы юк. Су белән бәйле икән димәк, ул гидр булырга мөмкин. Инде төрле атмосфера, төрле сфералар булгач, сфера дип кушасың да, гидросфера. Бу сорауга җавапны таптыгыз дип әйтәбез, име? Алга таба әле безнең шулай уктаган мәктәп программасы буенча сораулар була. Менә ансында бераз гына тирләп пешәргә туры килер. Әлегә интервью сораулары белән генә дәвам итик. Алмаз, әйдә менә тарих битләрен бераз гына арткарак әйләндереп, радиога ничек килеп эләккәнең турында сөйләшик әле. Теге радио аркылы, радиодан соң Татмостовой каналына килеп эләктең. Менә иң мөһиме, Татар радиосына ничек беренче адымларыңны ясадың? Радиога дөресен әйткәндә мин беренче талпыныштан эләгеп булмады. Икенче талпыныштан мин эләктем Татар радиосына. Беренче вакытта заманында Барс медиа компаниясе оештырган иде. Кастинглар, бик күп кастинглар шулай бит, инде Йолдызлар фабрикасы һәм башкасы. Телеканалында супер хит парадны кара һәм ошаган алып баручы өчен үз тавышыңны бир. Исәбез дуслар, мин Алмаз Гыйлметдин. SMS җибәр. Булачак йолдызның киләчәге синең кулда. Алкышлар белән. Күп. Менә шундый хәлләр. Һәм инде шушы Йолдызлар фабрикасы белән берлектә алып баручыларга да кастинглар бар иде. Шушы кастингта мин катнаштым. Һәм инде финалга чыккач, мин таныштым Гөлназ Сәфәрова белән. Һәм инде Гөлназ миңа тәкъдим итеп карады, әйдә Алмаз ди, син үзеңне радиода сынап кара әле диде. Әлбәттә инде радиога килгәчтен ул вакытта әле мин театр училищесының 3нче курсын тәмамлап кына килүче егет идем. Һәм инде дөресен әйткәндә радио өлкәсен гомумән белмидем, анда ничек итеп аралашырга кирәк, ничек итеп сөйләшергә, ничек итеп үзеңне тотарга микрофон алдында. Һәм инде мине сынап карадылар һәм мин анда дөресен әйткәндә бик начар чыгыш ясадым, шуңа күрә мине алмадылар. Мин аны үзем дә беләм. Вот, һәм инде аннан соң еллар узгачтын, мин театрда эшләгәчтен, театрдан киткәчтен, минем бер ел тирәсе буш вакытым бар иде, һәм инде шул буш вакытын мин булай гына уздырмадым. Мин өйрәнә башладым шушы радио өлкәсен гомумән нинди радиостанциялар бар, радиостанцияларда нинди алып баручылар эшли, аларның нинди тапшырулары бар. Һәм инде мин барысын да бәйнә-бәйнә өйрәнеп чыктым. Әйтәләр бит әле үз-үзеңне өйрәтергә кирәк. Шуны мин өйрәндем һәм инде шушы өйрәнү вакытында минем әйтик башыма шундый бер идея килде. Бүрләр белән бию дигән тапшыру ясарга. Чөнки мин беләдерим Татар радиосында, Татар радиостанциялары арасында андый әйтик уңайсыз сораулар бирүче тапшырулар юк иде. Әлбәттә моторына аралашып утыру, моторына сөйләшеп утыру. Һәм инде әлбәттә минем ниндидер бер шулай тәҗрибә бар иде. Мин бит әле тагын Курай радиосында, легендар Курай радиосында да үземне сынап карадым, анда Душанбе лайф дигән тапшыру эшләгән бар иде. Һәм инде ниндидер бер тәҗрибә туплап, радиоларны өйрәнеп, мин инде шушы бүрләр белән бию тапшыруын Татар радиосына тәкъдим иттем. Әлбәттә, беренче миңа тәкъдим иттем Айваз Садыровка. Айваз, шулай әбри, без утырып сөйләштек тә һәм инде шушы мин алып килгән идеяны тапшыруга әйләндердек.
Һәм дә шулай итеп мин радиога кирип киттем, шушы тапшыру аша. Шуннан соң инде әкрен генә Татмос ТВ каналына аяк атладың, шулаймы? Әйе, Барс Медиа компаниясе ул яхшы компания. Ул инде талантлы кешеләрне күрә белә, һәм инде талантлы кешеләрне үстерә белә. Шулай итеп инде мин радиода эш куеп, минем нинди кеше икәнне белеп, менә шундый должность тәкъдим иттеләр, һәм инде мин ризалаштым. Эштә нинди кеше булганыңны аңлаганнар име? Менә хәзер мәктәптә нинди укучы булгансың икән? Хәзер шушы сорауга ачыклык кертәрбез, яме? Мәктәп программасы буенча сораулар биргәләп алыйм әле. География фәне буенча инде бер сорауга дөрес җавапны әйттең син дә, әйтте шулай Айваз Садыров таймы. Менә хәзер тагын бер сорау. Җирнең ничә иярчене бар? Әйт әле. Ну, берәү генә, аның исеме Ай, Луна. Нәкъ шулай. Хәзер инде тагын бер сорау. Бельгиянең баш каласын беләсеңме? Брюссель. Әлбәттә, әлегә бишле билгеләренә генә бара. Менә хәзер инде ничек син математик белән, ничек алгебра белән? Минем бик кызык иде. Әйтик, минем алгебрадан 4 чыкса, геометриядан 3 чыгадыр. Геометриядан 4 чыкса, алгебрадан 3 чыгадыр. Менә хәзер күбрәк алгебрага тартылырбыз инде без, име? Пи саны күпмегә тигезләшә, беләсеңме? Пи. Беләм, әлбәттә. Дөресен әйткәндә, теге математика белән без бик озак еллар элек аерылыштык инде. 9 класстан соң театр училищесына укырга кирдем. Һәм инде аннан бирле безнең математика белән очрашкан юк иде. 3,14 ничек менә мин 3,14. 3,14, диме? Син бит инде менә безнең Татарстанның Әтнә районыннан, шулаймы, Яңа Шаша авылыннан, Әтнә районы инде ул менә Татарстанда булган барлык районнарның берсе. Менә хәзер шундый сорау, гомумән алганда Татарстанда ничә район бар, беләсеңме? Мин төгәл әйтә алмыйм, ләкин санап күрсәтергә мөмкин. Әйдәле, нинди менә якынча ничә микән аның саны буенча әйтә аласыңмы, якынча гына? Якынча мин әйтәм, әйдә санап карыйм. Хәзер ничә булырга мөмкин? Димәк, әлбәттә, Яңа Шишмә районы, шулай бит бар. Юта. Ничәптер арттан киттең әле, Иң авырлардан башлыйм, шулай. Яңа Шишмә районы, Ютазы районы, Әлмәт районы, Баулы районы, Бөгелмә районы, Минзәлә районы, Тукай районы, шулай ук инде Азнакай районы, Жәлил районы, юк бугай Жәлил районы, Сарман районы, инде Арча, Әтнә, Саба, Кукмара, Мамадыш, Буа, Тәтеш, кемнәрне әйтмичә калдым икән мин? Һәм башкасы. Башкасы, әйе. Беләсеңме, менә мин сиңа хәзер төгәл итеп җавап бирәм. Әйдә башта менә районнарга килгәндә 43 район бар Татарстан Республикасында. Менә ничә шәһәрләр, алар әзрәк, аларны санап бетереп була. Ансын беләсеңме? Төгәл әйтә алмыйм. 20 тирәсе. 14. Әйе, 14 шәһәр. Чираттагы сорау безнең инглиз фәне буенча, инглиз телен ничек өйрәндең? Училищеда өйрәттеләрме? Юк, театр училищесында анда француз теле. Шуңа күрә инглиз теле белән шулай без ерак элек саублашкан идек инде. Менә шундый тәрҗемә ясарга кирәк булыр сиңа. Гафу итегез, сәгать ничә ул? Менә шу фразага. Excuse me. Ну, сәгать clock. What? Ол что? Шулай бит инде. Who? Нәрсә ул? Ху башы була. Clock дисән, бәлки бер. Аңлыйлар инде аны, әгәр дә Russia дисәң, тагын теге аңлыйлар. Ләкин шулай да беләсең менә. Sorry, what time is it? Була икән ул. Менә карамаган булсам әле үземдә авырлык белән әйтерим. Ләкин шулай да синең менә шушы белемеңне 4+ билгесенә бәяләсәм ничек кирәк булыр? Бик әйбәт инде мин белемне һәрвакыт шул 4 тирәсенә бәялиләр иде. Кайбракны 3ләр дә куялар иде. Шуңа күрә мин моның белән ризалашам. Канәгатем, бу инде 5-легә якын, шуңа күрә афәрин дип әйтәм. Яңа сезонда ниндирәк яңалыклар, ниндирәк яңарышлар көтелә микән? Алмаз, безгә түгел, дөресрәге безнең тамашачыларга серне шишәсеңме?
Без инде дөресен әйткәндә татар музыкаль телеканалы һәм инде без күбрәк музыкаль тапшырулар ясарга тырышабыз һәм инде яңа сезонда Алла бирсә балалар өчен музыкаль тапшыру барлыкка киләчәк. Бу инде бал салянка дип атадык без моны, чөнки ул инде күпләр белгән исем һәм инде бу балалар өчен махсус хит-парад булачак. Инде хөрмәтле балалар, аларның әти-әниләре кемнәрнең матур, кызыклы, яхшы шәп клиплары бар икән, рәхим итегез, безгә юллагыз инде tv@barsmedia.ru сайтына. Инде ниндидер бер җырлар гына булса да клиплар да төшерергә ярдәм итә алабыз, шуңа күрә мөрәҗәгать итегез, барысын да эшли алабыз. Шуннан да инде күп кенә тапшырулар инде үз урынында калачаклар, ниндидер бер форматларын үзгәртербез кайбер тапшыруларның, һәм инде яңа йөзләр дә әле барлыкка килер, чөнки телевидение ул радиодан чыгым белән аерылып тора. Анда инде теге һәвахет тамашачыларга яңа йөзләр кирәк. Без инде аны эшләргә тырышабыз, яңартырга тырышабыз, һәм инде бу сезонда да яңа йөзләр булачак. Димәк, төп яңалык ул да булса балалар тапшыру һәм яңа йөзләр, име? Әйе, әлбәттә, балалар тапшыру инде без октябрь аенда шушы тапшыруны инде сафка бастырабыз һәм инде ул рәхәтләнеп безнең тамашачыларга, балаларга хезмәт итәчәк. Без дә рәхәтләнеп карый аласыз. Алмаз, беләсең, безнең менә шундый кечкенә генә челлендж башлап җибәрәбез без хәзер синең белән. Син инде баш мөхәррир булгач, киләсе атнага безнең бит инде янәдән яңа кунак киләчәк, яңа йолдыз киләчәк, име? Шушы йолдызга син үзең берәр нинди бирем биреп калдырырга тиешсең. Менә әле син без дә белмибез, син дә белмисең кем килер микән, шуңа күрә менә шуннан да чыгып барбер әйт әле, ниндирәк бирем, биесенме ул, җырласынмы ул, шигырь сөйләсенме ул, нишләсен? Әйтик, әлбәттә инде безнең тапшыруда күбрәк җырчылар була, сәнгать әһелләре. Минемчә, нидә булса, шушы өлкәдә бәйле бер бирем калдырырга кирәк. Минемчә, ул кеше үзенең сөйгән ярына шалтыратып, мәхәббәт турында бер җырның бер кисәген җырлап күрсәтергә тиеш. Сөйгән яры булмаса, дусларга шалтыратып, дуслар турында җыр җырласынмы? Сөйгән яры булмаса, сөйгән ярын табырга, булышырга кирәк булачак. Менә Алмаз, хәзер инде микрофонны үзеңә тапшырам. Һәм инде барлык менә Татмос ТВ каналын яратып караучы дусларыбызга, тамашачыларга үзеңнең рәхмәт сүзләреңне белдерсәң була, баш мөхәррир буларак рәхмәт. Хөрмәтле ТМТV телеканалының караучы дуслар, кадерле тамашачылар, сезгә әлбәттә бик зур рәхмәт белдерәсем килә. Шушы безнең белән булган өчен, шушы мотор тапшыруларны караган өчен, сез булмасагыз без дә булмыйбыз. Шуңа күрә сезгә бик зур рәхмәт. Үзеңә рәхмәт, Алмаз, ләкин әле моның белән безнең тапшырыбыз тәмамланды дигән сүз түгел. Ни өчен дигәндә, мин сиңа әйткән идем, безнең интервью ахырындагы сораулар турында, име? Сораулар 3 сорау булачак. Беләсеңме, безнең беренчедән бик зур рәхмәт безнең спонсорларга. Аларның әлегә исемнәрен әйтеп тормыйбыз. Менә 3 конверт бирелгән булачак, име? Шул конвертның һәрберсендә синең сирың язылган. Менә синең биографияңны актарган вакытта без шундый кайбер фактларга тап булдык. Һәм инде әлеге фактларны, әлеге серләрне шушы кагаз битенә язып куйдык. Син аны аласың, укыйсың. Әгәр дә инде әлеге сирне шишергә ризалашсаң, без сиңа әлеге сумманы менә хәзер үк рәхим итеп тапшырабыз. Әгәр дә инде юк икән, яме, ризамы син? Ну, әйдә, карыйк нинди серләр. Менә монсы 5 меңлек, монсы 10 меңлек, монсы 15 меңлек сер. Кайсынан башлыйбыз? Кайсын алып карыйбыз? Ну, әйдә, 5 меңлегеннән башлыйбыз. Әйдә, рәхим ит. Конвертны ал. Ул сер, беләсеңме, ул серне әгәр дә ачырга җыенмасаң, синең белән безнең арада гына калачак ул сер. Менә үзең укыдың. Мин анда нәрсә язган беләм. Ничегрәк нәтиҗә? Ну, минемчә, бу сер 5 мең генә тормый, мин бу сергә күбрәк бирер идем. Шуңа күрә 5 меңгә мин бу серне ачарга риза түгел. Күпмегә син бу серне ачарга риза? 10 меңгә. 10 меңгә, име? Алайса без уйлап карарбыз, име? Һәм инде менә әгәр безнең тамашачыларыбыз сораса, хәтта 15 мең итеп тә куербыз әлеге серне. Яме? Син ризамы шуңа? Риза булачаксыңмы? Ну, риза булачакмын. Яхшы, алайса без көтәбез. Инде шушындый теге дулкынландыргыч мизгелдә бүгенгә синең белән һәм инде барлык безнең тамашачыларыбыз белән саубулашабыз. Рәхмәт, ризалашып, рәхмәт вакыт табып килгәнеңә, Алмаз. Һәм инде һәр вакыт мөшәйттереп күңелле, матур мизгелләрдә очрашырга насыйп булсын. Рәхмәт, Байбулат, сиңа да уңышлар.
Бүгінге әзірленген яңалыклар шулар иде. Шоу-біз тапшыруын һәр атна сайын ТМТV каналында күзәтеп барыгыз. Шоу-біз, біз йолдызлар турында барысын да беләбез.